Мой главный учитель — это Ментимир Шарипович Шаймиев. Ментимир Шарип улы Шаймиев 1937 елның 20 гыйнварында Калинин, хәзерге Актаныш районы Әнәк авылында туган. Бер 1990 елда ТССР Югары Совет рәисе итеп сайлана. Шул елда Татарстан Республикасының дәүләт суверенитеты турында декларация кабул ителә. Бер 1991 елның 12 июненнән Татарстан Республикасы президенты 1996 елның мартында 2-нче, 2001 елның мартында 3-нче, 2005 елның мартында 4-нче срокка сайлана. Татарстан Республикасы үсешенә керткән өлеше. Шаймиев тәкъдиме белән 1990 елның 30 августында ТССР Югары Советы Татарстан Совет Социалистик Республикасының дәүләт суверенитеты турында декларациясе кабул итә. 1992 елның 21 мартында республиканың дәүләт статусы буенча референдум уздырыла. 1992 елның 6 ноябрендә Татарстан Республикасы Конституциясе кабул ителә. 1992 елда Шаймиев җитәкчелегендә Бөтен дөнья татар конгрессы оештырыла. Ментимир Шарипович Шаймиев Казанның 1000 еллыгын бәйрәм итүне башлаучы. Аңа әзерлек вакытында шәһәрнең тарихи үзәген үзгәртеп кору буенча зур эш башкарылды. 2000 елда Казан Кремле тарих архитектура комплексы ЮНЕСКОның Бөтен дөнья мирасы исемлегенә кертелде. 2008 елда Татарстан Республикасы баш каласы Универсиада 2013 27-нче Бөтен дөнья җәйге студентлар уеннарын уздыру хокукын яулап алды. Шаймиев президент булып торган чорда Казан Евразиянең танылган мәдәни һәм эшлекле үзәкләреннән берсенә әверелде. Республика Россия Федерациясының иминлекле һәм динамик үсештәге төбәкләреннән берсе буларак танылды. Авыз тутырып әйтергә була. Тура карап, сүзеңә дә, кешеләр күзенә дә карап, халкыбыз күзенә дә карап, безнең кулыбыздан килә. Чыннан да кулыбыздан килә. Әсәрбәш әйтте, без булдырабыз дип, чыннан да шулай. Бу сүзнең мәгънәсе тагында тирәнә, тагында бай дип әйтергә. Ментимир Шарип улы Шаймиев Яңарыш фондына нигез салучы. 2010 елның мартыннан аның попечительләр советы рәисе. Бу вакыт эчендә Болгарда һәм Свияжскида 50дән артык объект торгызылды. Реставрацияләнде, төзелде, заманча инфраструктура булдырылды. Территорияләрне тулысынча төзекләндерү эшләре башкарылды. Болгар тарих архитектура музей тыюлыгы һәм Свияжск утрау шәһәрчеге дәүләт тарих архитектура һәм сәнгать музей тыюлыгы территорияләрендә киң кылачлы археология эшләре башкарылды. Аның ихтияры көче белән торгызыла уртак йортыбыз, газиз халкы күңеленнән чыккан сәнгатебез, нурлы моңыбыз. Булдырабыз дигән шигар белән якты көннәр әле күп килер. Баш иябез сиңа халык улы, Шарип улы, безнең Ментимер. 2014 елда Болгар тарих археология комплексы, 2017 елда Свияжск утрау шәһәрчеге, Успения соборы һәм монастыры ЮНЕСКОның Бөтен дөнья мирасы исемлегенә кертелде. Яңарыш фонды ярдәме белән Болгар Ислам академиясе төзелде һәм Татарстан баш каласында Казан Мәрьям ана иконасы соборы торгызыла.
Bulgar'ın oyaqa bastırıp ispat ettik. ЮНЕСКО-ша үткәрдек бит. ЮНЕСКО-да меңәрләгән экспертлар шилләр, дөнья экспертлары. Бу хәзер дөньяви мирас, дөньяви кыйммәт. Менә безнең Болгар дәүләтенең менә шушындый роле дөньяда. Алар шуңа таныды аны. Yaratan seni Tataristan, altanların için yaratan. Kükürek yaşın yaşnep yağan, yangırların için yaratan. Kükürek yaşın yaşnep yağan, yangırların için yaratan. Yaratan seni Tataristan, gurur halkın için yaratan. Can eritken en kemtirin için, Tatar telin için yaratan. Can eritken en kemtirin için, Tatar telin için yaratan.